Шу вакыт теге кеше машинага утыра. Үз машинасынамы? Юк инде. Фильм башындагы хатын-кыз турында сөйләдем бит. Шуның машинасына. Кызыл туфлилы ханыммы? Алар таныш идемени? Әйе. Юк, мин берни аңламыйм. Ой, ей сюжеты бигрәк катлаулы. Катлаулы гынамы? Фильмдагы вакыйгаларның яртысын аңламадым. Ләкин барыбер бик ошады. Башка фильмнарга охшамаган. Кызганыч, минем белән бара алмадым. Нинди фильм турында сөйләшәсез, егетләр? Мин кичә кинога бардым. Амирны да чакырган идем. Ул бармады. Мине ник чакырмадыгыз? Сиңа ошый торган фильм түгелдер ул, Амина. Триллер жанрындагы фильм. Ой, юк, триллер яратмыйм мин. Куркыныч, берни аңлап булмый. Аминәгә мәхәббәт булсын да, фильмның ахыры яхшы булсын. Шулаймы, Амина? Нигә көләсең? Андыйлар да ашый. Уйландыра торган, фәлсәфи фильмнарда яратам. Тарихи драмаларда карыйм. Сугыш турындагы тарихи фильмнарны мин дә еш карыйм. Кичә телевизордан Руандадагы гражданнар сугышы турында шәп фильм күрсәттеләр. Карап бетерә алмадым. Бик соң башланды. Бик яхшы фильм ул. Мин аны 2 тапкыр карадым. Чынбарлыкта булган вакыйгалар турында. Аянычлы хәлләр. Дусларым, аннары сөйләшеп бетерерсез. Ашыйсы килә бит. Әйдәгез кафега, а? Төшке аш вакыты җиттеме инде? Беренче 10 минут киттек.